Исәнмесез, кадерле милләттәшләрем. Минем исемем Хашига. Миңа хәзер 74 яшь. Мин 56 яшьтә иман юлын таптым. Мин хәзер бәхетле яшим. Чөнки мин Гайса белән яшим. Гайса минем коткаручым булды. Ул минем гөнаһларымны кичерде. Мин аны эзләгәнемне белмәдем. Гайса мине эзләгән. Һәм ниһаять ул мине тапты. Ул минем йөрәгемне гомер буе әзерләп торган. Мин күп газаплар аша Гайса Раббыны таптым. Чөнки мин гөнаһларым аркасында ләгънәт астында яшәгәнмен. Һәм гөнаһларым тамухка илтәсе булган. Гөнаһларымны Гайса кичергәч, мин шатландым, сөендем. Чөнки ул минем коткаручым булды. Мин аның яратканын тойдым. Һәм ул минем юлдашым булды. Мин ансыз хәзер яши алмыйм. Чөнки Гайса мине ярата, мин дә Гайсаны яратам. Без икебез бер фикердә, бер уйда хәзер. Чөнки Гайса сүзеннән мин чыгарга теләмим, читкә китәргә теләмим. Минем гөнаһларым мине оялтты. Мин үкенеп, елап тәүбә иттем. Чөнки Гайсаны рәнҗеткәнемне аңладым. Аңа ышанмыйча, Алла юк дип йөрдем. Ә ул Алла, Гайса Раббы, ул бөек зат, гөнаһсыз зат. Мин хәзер кешеләргә үземнең ничек иман юлына килгәнемне шаһитлек итеп яшим. 20 ел иман итәм, 20 ел буена мин кешеләргә Гайсаның мәхәббәте турында, ничек алар өчен курбан булган һәм изге каны белән безне юган һәм гөнаһларыбызны кичергән, безгә тик аны ышанып кабул итәргә кирәк икән сөйлим кешеләргә. Һәм мин кешеләрне яратам, кызганам. Шуңа кешедән дан эзләр өчен түгел, дәрәҗә эзләр өчен дә түгел, кешеләр мактасын өчен дә түгел, Алла мәхәббәтенә таянып, мин кешеләрне яратып, аларга да котылу килсен дип сөйлим. Ходаем, рәхмәт Гайсама мине коткарганы өчен. Мин бәхетсез булып яшәдем Гайсага килгәнче. Мин ятим булып үстем. Әтием бар, әнкәем үгәй иде. Без 11 бала үстек гаиләдә. Һәм безне тәрбияләү чарасы кулланмадылар. Ничек теләдек, шулай яшәдек. Чөнки аларның вакытлары юк иде. Безгә Алла турында сөйләмәделәр дә. Әйттеләр генә, менә тыңламасаң тамукка китәсең дип. Анда чәчтән дә нечкә ул юл. Һәм гөнаһларың сине тамукта утлы табада яндырачак дигәч, мин курыктым. Мин бу вакытта әле укырга да кермәгән идем. Шулай итеп, мин әкренәп шушы юлларымны төзәтергә Ходай миңа акыл зирәклек бирде. Чөнки мин дөрес яшәмәгәнемне аңладым һәм тәкәббер, усал һәм үз сүзле тискәре булып яшәгәнемне күрдем. Һәм аның өчен бик тә үкенеп, хәзер дә елыйм. Чөнки ул гөнаһ әле минем тәнемдә яши. Чөнки мин әле гөнаһлы тәндә. Шуңа күрә мин Гайса янына баргач, минем җанымны ул үзенә алгач, мин Гайса кебек булачакмын, гөнаһсыз, ширсез булачакмын. Ул мине изге язмалары аша ачты. Һәм мин шуның шатланып, өметләнеп яшим Гайсама. Рәхмәт Раббы Гайса мине коткарганы өчен, минем ул тормышымны үзгәртте. Тулысынча үзгәртте. Элек гөнаһ артыннан шаба идем, хәзер гөнаһтан качам. Чөнки гөнаһ эшләп Раббы Гайсаны рәнҗетәсем килми. Мин дөрес юлын тапканыма ышанычлы һәм котылуыма ышанычлы. Чөнки бу ышанычны Раббы Гайса миңа бирде. Кардәшләрем, мин дә сезнең котылу юлын табуыгызны телим. Мәңгелек тамугы ул мәңге бетмәячәк. Ул 100 миллион еллар үтсә дә башлангыч кына булачак. Бик кызганыч хәл. Эзләгез һәм сез дә табарсыз. Рәхмәт сезгә тыңлаганыгыз өчен. Амин.